Bugün 8 aprel günü özünün matur tuğan günün Zor Çirkli ovulunda tuğup ösken. Hazırki vaqtda Nikolin stansiyasında gımır kişirişi milletteşimiz Tuktarova Ravila Rızvan kızı karşılay. Ona 59 yaş tula. Eligi matur gımır beyremi bilen ihlastan kızı Remziye, tırmış ipteşi Reşit, ınıgı Rasim, ınıgı Olsu, kızı Daniye, Seryoja, ınıgı Danil, Nikita hem qıdağıları qıtlılar. Kim yazgansın bu tırmışını? Kim kitabını okugan? Şuşu jırның matur yolları bik turı kilgendir bizning yaratkanın käyi bizge. Мұңлы, сағышлы, шул вақытта иске алып сөйләрлек гомер юлларын узган безнең газизыбыз. Сайман авылына кияүгә чыгып, әтиебез белән матур гаилә корган. Татулыкта 3 кыз бала дөньяга тудырган. Бар гомерен авыл баласы буларак колхозда хезмәт итүгә багышлады әнкәй. Тырышлыгы белән хезмәттәшләренең, авылдашларының да хөрмәтен казанды. 30 елдан артык колхозга хезмәт итте ул. 15 yıllık bek zor kaygı bularak Nuriye kızı Hacıgali kiliş мәңгелеккә китеп барды. Өстәвенә 1 яшь 7 айлык сабые калу үзе жаннарын итте. Алсуныгын ул үз баласы сыман үстерде әниебез. Хәзер инде Алсуыгыз буй кыз, аңа 17 яшь тулды. Бүгенге көндә ул Кузнецк шәһәрендә укып килә. Әнкәй, әллә әйтеп бетереп буламысың никадәр без бәхетле икәнме? Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Biz һаман күкрәгеңә сыйынып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерлебез, бездән сиңа иң зур теләк саулыклы, озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан езелми яшиләр. Әнкәйебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше, без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Кутлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Тәгәри күземнән яшьләр Кайгылардан түгел ул, әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, бик күңелле балачак. Хөрмәтле кыдагыебыз, синең ачык шат йөзле, киң күңелле булуыңны без бик тиз аңладык. Балаларыңны син дөрес һәм матур тәрбияли алгансың. Аның өчен чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә саулыкка төренеп, бәхет эчендә балаларыңның игелеген күреп озын-узак яшә. Алдагы бәйрәмнәрне дә бергә үткәреп, балаларыбызның, оныкларыбызның бәхетенә куанып яшик. Кодагыем туган көндә сиңа саулык телибез. Синнән матур, синнән гүзәл кешеләр юк ул дибез. Бәхетләрең арта барсын, шатлыкларың мул булсын. Бүген бәйрәмең көнендә күңелең бәхеткә тулсын. Хөрмәтле Равила Ризвановна, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Туган көнегез котлы булсын. Ürettik bizni yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkərebildik külüp. Şəştədigin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, ənkəy simanın rəqbət. Şəştədigin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, ənkəy simanın rəqbət. Yaşadın gel bizning için, uylarını da gel bala. Senin kebek merhametli olsa idi her ana. Şəştədigin
nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkey simanın rahmet Enkeyler kızını İskender'e otururuz Belki koçkaş çaltıratırsız Müşteri jiberseniz de artık olmaz Her vakitte yeneşede Yaşasen idi şulay Uzun hünür bir seydi Bulgesin Xuday Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkeysin anın rahmet Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkeysin anın rahmet Barısı işin Enkeysin anın rahmet